Шушы секцияга килдем мин авыл хуҗалыгы продукциясын эшкәртү һәм аны сату өлкәсенә. Бу минем беренче генә килү түгел. Килгән сан яңа дуслар, яңа танышлар килеп чыга бит инде. Яңа өлкә каян нәрсә алырга. Шундый максат белән киләм инде сайын. Безнең компания Ягодград, без инде төмәндә үзебезнең авыллардан җыябыз җиләкләр, инде гөмбә җыябыз. Менә безнеке ниятебез бар инде шул җиләк безнең гөмбәләрдән итләп кенә переработка ясап башларга. Шул переработка ясап, упаковать итеп инде Алла бирсә магазиннарга, башка регионнар белән сотрудничать итеп инде шулай эшләргә итәбез. Шуның өчен дә язылдык менә шул конференция по переработке сельхозпродукции дигән, чтобы бераз инде белем алырга, танышырга кешеләр белән бик семейный конгресс менә шундый үткәрәләр инде, что киләбез уже ничә ел танышабыз, дуслашабыз, бөтен информацияны итләп кенә шулай безнең дуслар инде башка регионнардан безгә бирәләр инде шул. Шулай белән өйрәнеп, ипләп кенә эшне башкарабыз, Аллага шөкер. Марат Азат улы Җәббар белән дә киңәшләшеп эш иттек. Ул бүген менә әлеге бинада аның беренче урынбасары Гарип Укендарнович биредә мин сезгә аерым зур рәхмәтләрне җиткерәм. Башка төбәкләрдә безнең татар авылы дигән вакытта ул әлбәттә үзенең яшәү рәвеше белән ул аерылып тора. Мин аерым бер мәсьәләгә генә басым ясыйсым килә, чөнки без һөнәрчелек турында әйтәбез. Татар авылының яшәешенең нигезендә ул милли тормыш һәм дин. Сез игътибар итәсездер. Дине, ислам дине алга киткән татар авылларында һөнәрчелектә, үз мәшгульлектә, авылны яшәтү механизмында ул бик югары дәрәҗәдә куелган. Авыл хуҗалыгы министрлыгы. Безгә һәрберсе бу ике фикерле сүз һәрберебезгә таныш. Без бүген үзебезне кызыксындырган сорауларга Татарстанда ничек микән менә монда безнең Татарстанлылар бүген берәү генә утыра. Үзе әйтмәши шакырылып түгел, кызыксынып килеп утырган. Менә безнең икенче рәттә безнең иртәгә Татарстаннар киләләр. Төрле регионнардан килгән менә бүген безнең монда эшмәкәрләребез. Сезне Татарстан авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек министрлыгы һәм шәхсән үз исемемнән шушы бинада сезне сәламлыйм. Татар авыллары эшмәкәрләре җыены республикабыз өчен генә түгел, аны читтә яшәүче милләттәшләребез өчен дә бик зур бәйнекендә вакыйга. Чөнки нәкъ менә авыл хуҗалыгыбыз телебезне, динебезне саклауда, милли гореф-гадәтләребезне буыннан бууга тапшыруда алыштыргысыз роль уйный. Milli bu. Vatanın Tataristan'da barıksa taratıldı. Tatar avlarını saklauçı ciddi milli bu. Kızıklayın bir. Bunu bizge kim uyuşturup bilgen? Bunu bizge ata-babalarımız kaldırırlar. Burunbadan vasiyet etip bu yıllar burunbada ettiler. Tatarda eğitim var. Kon tortmasa can tortadı. Can tortmasa kon tortadı. İkisi de tortmasa jir su tortadı. Bugün günde biz iki milli kod turunda turarak söyleşiriz. Birisi jirge bağışlangan, birisi susi buluna bağışlangan. Biraz jir su tortadı ve kaldırganlar iken ata-babalar. Naşık bunun sırrı var. En birincisi bizim Tatar atları. Tatar atları şundan da bizim bugün lisenziye var, toplama var. Farid Efendi Nebiyullah'ın manda oramızda. Bu güçler bara, isketkiş bu güçler. Şu an göre Farid Efendi'nin Tatar atları brandı, Tatar avlunu saklaudan nindi rol diyen fikrimizni bizim bilen ortaklaşıp gittik yani. Bizning xalq yuqori darajali o'zining o'rnida tolgan, yengillikda ko'rgan, og'riqlarda kechirgan xalq. Mana bugungi kunga endi aytdik, Farid Yaskar chiladi, o'zimizni yo'qotgan, o'zimiz yo'qotdik, o'zimiz yo'qotgan xalqni qaytardik. Bu endi bizning quvonchda, bizning umidda, avulga da umid, yoshlarımizga da umid, sport yolundan da umid. Ham endi mana shu otlar qaytqach, bizning milliy o'yinlar da qayta boshladi. Milli o'yinlar har bir xalqda bor.
Менә международный конференцияда күптән түгел генә катнашканда, мен анда әйткән, Мәскәүдән чыгыш ясадылар, шулай дип. В связи с тем, что на Олимпийские игры нас не пускают, мы начали смотреть на национальные виды спорта деятеля. Меня суть бергеш, мне немножко придется подправить вас. Не надо смотреть, пускают нас на Олимпийские или не пускают. Национальные виды спорта, у нас многонациональный народ в России, много людей разных национальностей, поэтому в первую очередь национальные виды спорта надо развивать. Менә не өчен шулай диде? Без инде 19-нчы елдан беренче Сабантуйда үткәрдек үзебезнең районда аударышны. 10 секунд. Аударыш, оттак көрәшү. Безнең җыеннар элек булган бит инде. Менә опять Фәрит Яскарчы әйткәнчә, Сабантуй дибез дә, Сабантуйга хәтле бит әле җыеннар булды. Беренче авыл, Нижгар яклары был, Урал якларымы, Сибир якларымы җыен, халык җыелган, шуңа күрә җыен дип аталганда. Шул җыенда һәрбер авыл егете иң көчлесе, иң булганы атка утырып, көрәшеп күрсәтә алганнар бер-берсенә. Булай гына көрәш түгел, атта. Ни өчен? Безнең үзегез беләсез, гаскәрләр дә үз вакытында менә бренд күрсәткәннәр, бренд Татарстаны. Гаскәр кызыл анда сурәт кызыл төстә, кеше атка атланган, менә ул безнең бренд дип. Чыннан да шулай.